Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Олы Труев авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Алиева Зәйтүнә Зиюковнага юллыйбыз. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Али, Николаевкадан кызы Талия кияве Наил, Зур Ширекле авылыннан кызы Венера кияве Усман, оныклары Ләйсән, Гөлнур һәм Айгөл котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Ниләр белән тиңлим икән мәхәббәтемнең көчен. Күкләрдән йылдыз төшерим сөеклем синең өчен. Йылдыз гына төшерсәм мин аз булыр хөрмәтеңә. Яратуым тулсын иде наз булып йөрәгеңә. Кадерлем, егет чакта үземнең ярымны кайлардан табырмын дип уйлана идем. Ә син миннән еракта түгел үк туыпсың икән. Кайнанам белән кайнатама рәхмәт әйтәсем килә. Бу дөньяга сине минем өчен тудырганнары өчен. Син минем җанымның яртысы. Син минем өчен уйларымны, хисләремне тулаем биләп алган йөрәк ярым. Бүген синең күркәм туган көнең. Синдә искитмәле тәҗрибә, олы хатын-кыз акылы. Син мине бер сүздән аңлаучан, яраткан законный хатыным. Рәхмәт сиңа газиз кызларымны бүләк иткән өчен, аларга чын мәгънәсендә назлы әни була алганың өчен. Аллага шөкер, без синең белән әби-бабай статусыда йөртәбез. Татлы аныкларыбызга сөенеп туя алмыйбыз. Алда да шулай бергә гомер кичерик. Уңды хатыннан тормышым, яратырлык кешем бар. Сөю күрмәгән адәмнең дөньялары диләр тар. Язмышларым иркен диңгез, сөеп сине туя алмыйм. Синнән башка бер минутта яратканым тора алмыйм. Әни, 3 хәрефтән торган бу сүздә күпме наз, җылылык һәм күңел тойгысы. Әни, һәр кеше өчен иң кадерле, иң сөйкемле зат ул. Аның күзләре шундый ягымлы һәм мөлаем, әйтерсең бөтен дөньяның акылын һәм сабырлыгын җыйган диңгез. Әниләрнең сүзләре шундый татлы, туң йөрәкләрне эретерлек җылы. Бары әнкәйләр йөрәге генә шул кадәр түземле һәм шәфкатьле. Яшәргә көч, дәрт бирүче, гомер буена кайгы шатлыкларны уртаклашучы, акыллы киңәшләр белән тормыш дигән олы юлдан әйдәп баручы һәм тормыш бизәге булган кадерле әниебез. Әниебез, син өчен күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Гаиләдә якын кешеләрең сау-сәламәт булсыннар. Бала хәсрәте күрергә язмасын. Балаларыгызга картайган көннәрегездә терәк булып, гомер буе алар янәшәсендә кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Без сине барыбыз да үлеп яратабыз һәм бары бәхеттә төренеп яшәвеңне телибез. Балагызның йөрәге син, гаиләнең йөрәге син, иминлекнең терәге син, һәркемнең иң кирәге син. Бәйрәм белән син, әни. Кая барма, шунда әнкәй йөзе. Кая барсам әнкәй күңелдә. Әни генә шулай синең өчен җанын биреп яши гомергә. Авырсаң, янда тора ул. Төн буе керфек какмый. Үз саулыгын да кызганмый. Ул безне саклый, яклый. Рәхмәт яусын минем әнкәемә. Аларда бит бөтен авырлык. Әнкәйләргә якты йылдызлардан я кояштан һәйкәл салырлык. Җан җылысын тоя күңелебез, әнкәй көчен тоя кулыбыз. Үпкәләмәсәңче, әнкәебезгә гел изгелек кенә кылыйбыз. Хөрмәтле Зәйтүнә апа, без дә гаиләгез тарафыннан яңгыраган бар изге теләкләргә дә кушылабыз һәм сезгә бүләккә якыннарыгыз сайлаган матур җырны яңгыратабыз. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бардым, яр елмаябыр саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бардым.
Яулығың бигрәк килешә. Борчылмалы син, былай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бары ябыр елма, ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бары ябыр елма, ябыр сылама. Күчтәнечләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бары ябыр елма, ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек